Сәләт Санак. Безнең аланда 80 шәп. сәл кеш ял итә. Һәм безнең юнәлеш IT юнәлеше. Безнең аланда егетләр саны кызларга караганда күбрәк. Һәм нәкъ безнең аланда санак белән программистлар белән кызлар идарә итә. Сәләт санак пупсиклар. Без Сәләт Батырдан. Сәлам. Сәләт Батыр аларның 3 үзенчәлеге дигәндә, беренче үзенчәлек ул Сәләт Батыр иң шәп алан. Икенче үзенчәлек. Беренче үзенчәлекне бездән кала бик күп кеше белми әле. Һәм дә өченче үзенчәлек икенче үзенчәлектән чыга. Безнең алан бик тәэсирле алан. Biz Сәләт яшаулы. Biz иң яшь алан. Максатыбыз балаларны төрле яктан үстерү. Шаулы бик шәп. Монда безгә рәхәт шаулы бик шәп. Check it out. Азнакай. Сәләт Ознакай үзенчәлекләренә килгәндә, Биләрдә була торган арафаткалар Сәләт Тәхәллүс һәм инде өченчесе ул җитәкчеләр үз вазифасын буыннан-буынга биреп бара. Biz Сәләт Байрак. Бездә 70 бала ял итә. Аланыбызның үзенчәлекләре. Без Буада. Без Сәләтнең иң гайрәтле аланы һәм өченчедән без Сәмрух премиясенә иң якын аландыр. Чөнки безнең аланыбызның символы ул Сәмрух кышы. бу идекә алан килдек без Буадан бер кечкенә дәүләт җәүдәт табы рәхмәт. Буада. Җырлыйбыз һәм биебез дуслар белән монда. Hey DJ, biz ruhiyatdan qaydan? Рухияттән. Bizning olanda eng ijodiy, eng sәләтле, eng шибәр, eng go'zal, eng motor 87 bala ял итә. Сәләт рухият ул. Ijod. Гаилә һәм җаваплы җаваплы мәхәббәт. Сәлам, без Сәләт Бөгелмә аланы. Сәләт Бөгелмә аланы беренче тапкыр 2008 елда уздырылды һәм бүген дә үз эшен дәвам итә. Безнең аланда Татарстанның төрле районнарыннан җыелган 100 бала ял итә. Башка аланнардан аермалы буларак, Сәләт Бөгелмә аланы үз чараларын ел дәвамында уздыра. Без 18 көн белән генә шикләнмибез. Viva Бөгелмә! Hey, viva Бөгелмә! Viva Бөгелмә! Hey! Без Биләр каласы. Аланыбыз 2000 елда оешты. Бездә 80 бала ял итте. Төп юнәлешләребез ул тарих, экология һәм татар мәдәнияте. Сәләт Биләр каласы, монда мәңге каласы, бердәмлектә көч безнең сәламлибез без сезне.